яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ознакайда гаилә кыйммәтләре темасына түгәрәк истәл оештырылды. Арт кунакханә проекты дәвам итә. Әлмәт кызы Мисс Татарстан 2023 бәйгесенең җиңүчеләренең берсе. Кыргалдарлар халыкны тыңгылыкта калдырырга уйламый. Ораларында алданучылар да, акчаларын янга калдырган бәхетлеләр дә бар. 59 яшьлек Ират үзенә кич үткәргә ханым Изли һәм юлдашын интим хезмәтләр сайтында таба. Кыз 20 мең сум күләмендә акчаны картага алдан түләүне сорый. Ир түләүдән баш тарта, телефонын куя һәм ялгыз йокларга ята. Аннары аңа төрле телефон номерларыннан акча күчерү таләбе белән шалтырата башлыйлар. Шалтыратулар төн уртасында кадәр дәвам итә һәм иртән яңадан башлана. Гомумән алганда Иратка Мәскәү, Саратов, Удмуртия, Ульяновск, Рязань, Оренбург өлкәләрендә һәм Чувашиядә теркәлгән 14 телефоннан шалтырату килә. Ират шалтыратулардан туеп, ярдәм сорап полициягә мөрәҗәгать итә. Бу факт буенча җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Эчке эшләр министрлыгы яңа чит ил паспортлары бирүгә гаризалар кабул итүне туктатты. Әгәр граждан чит ил паспортын электрон йөртүче белән рәсмиләштерүгә гариза биргән һәм ашыгыч рәвештә Россиядән чыгып китәргә тиеш икән, кыска вакыт эчендә аңа 5 елга паспорт биреләчәк. Моннан тыш хезмәттән баш тарткан очракта гариза бирүче элек түләнгән дәүләт пошлинасын кире кайтара ала. Мәгълүматны электрон йөртүче белән чит ил паспорты бирү турындагы гариза күп функцияле үзәктәге криптобиокабина аша бирелгән очракта да әлеге мәсьәләләр хәл итү өчен миграция мәсьәләләре буенча бүлекчәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Барлык гаризалар буенча да паспортлар рәсмиләштереләчәк һәм әзер булган саен биреләчәк дип хәбәр иттеләр ведомствоның матбугат хезмәтендә. Төп темаларга гаилә ул үзе бер изге оешма, анда мәхәббәт булырга тиеш. Азнакайда гаилә кыйммәтләре темасына түгәрәк истәл узды. Очрашуда район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гайләҗев, район башкарма комитетының эшләр белән идарәчесе Руслан Дәүләтшин, ЗАГС бүлеге җитәкчесе Айгөл Хәсәнова, республиканың Көньяк-Көнчыгыш казые Марат Мәрданшин, Азнакай имам мөхтәсибе Азат Талибуллин катнашты. Гаилә, аның бөтенлеге, балалар ятимлеге – бу проблемалар бер генә районны да читләп үтми. Сөйләр сүзләр бик күп, диде район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев әңгәмәне башлап. Кешегә бирелгән иң улы зур җаваплылыктыр гаилә куру, балалар үстерү. Бүген көндә Аллага шөкер, менә безнең районыбызда инде гаилә курып яшәүчеләр бүген көндә елдан ел, соңгы елларда инде бераз кимегә барса да, менә соңгы елларны безне күңелләрне булдырырлык саннар китерә алабыз. Гаилә коручылар бүгенге көндә арта бара. Гаиләләрне саклап калу буенча районда зур эшләр башкарыла. Җитәкчелек тарафыннан әңгәмәләр алып барыла. Район хатын-кызлары оешмасы, әтиләр оешмасы бу темага күп чаралар үткәрә. Бүгенге көндә торак мәсьәләсе дә, эш мәсьәләсе дә бүгенге көндә теләгән кешегә эш табырга була. Эш бар бүгенге көндә Азнакайда да. Алга таба районның имам мөхтәсибе Азат Талибуллин никах, аның әһәмияте, гореф-гадәтләрен саклау хакында үз фикерләрен җиткерде. Һәм дә шушы мәҗлесләрне да матур итеп бизәп үткәрәбез. Һәм Аллага шөкер, бу гореф-гадәт һәм шәригать хөкеме дәвам итә. Урыссу бистәсе имам мөхтәсибе Марат Мәрданшин үз чиратында тәрбия әти-әнидән башланырга тиеш дип белдерде. Ә мөселман кеше әгәр дә сүз бирде икән, ул вакытта ул аны үтәргә кеше. Үтәми икән, мунафиклыкка күчә. Бу олы гынахлардан да астынрак. Чыннан да, ярату булганда, бер-береңә, балаларга, әти-әнигә карата хөрмәт булганда, гаиләләр тату һәм бәхетле булыр иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт кызыбыз республикабызның 2023 елның 2нче вице-мисс титулын яулады. Казанда Мисс Татарстан 2023 конкурсының 25нче юбилейлы финалы тәмамланды. Финалда Татарстаннан һәм Россиянең башка төбәкләреннән 50 кыз катнашты. Радель Әхмәтшина Әлмәт дәүләт нефть институтының 4нче курс студенты. Нефть һәм газ ятмаларын эшкәртү һәм эксплуатацияләү белгечлеге буенча һәм шулай ук профессиональ эшчәнлек өлкәсендә инглиз теленнән тәрҗемәче профиле буенча да өстәмә югары белем ала. Укудан буш вакытларында фотограф һәм СММ белгече булып эшли. Конкурстан алган тәэсирләр турында ул безнең белән эксклюзив интервьюда уртаклашты.
Я безумно благодарна дирекции этого конкурса и всему. Катнашырга мөмкинлек биргәннәр өчен конкурс дирекциясенә һәм барлык оештыручыларга мин бик рәхмәтле. Хисләремне әйтеп тә бетерә торган түгел. Анда булуыма, язмыш шулай язганга мин бик шат. Что оказалось там, что сложилась так судьба. Анкета җибәргәндә Раделя кастингны узармын дип уйламаганда, нәтиҗәдә сайлап алу этаплары 10 көн буена излексез репетицияләр һәм финал. Вторая вице-мисс Татарстан 2023. Номер 43. Раделя Ахмедшина. Волнение в любом случае было, без него никак. Я думаю, что волнение... Дулкынлану хисе әлбәттә бар иде. Минемчә һәр кыз да дулкынланды. Бәйге барышында мин 100%-ка тырышкан идем кебек, ләкин хәзер бөтен чыгышларымны яңадан карап чыккач, тагын да яхшырак булдырып була иде дип уйлыйм. Я думаю, что можно было еще лучше. Хатын-кыз эштән дә матурлык белән балкырга тиеш. Акыл, сөйкемлелек, игелек, сабырлык, максатчанлык бу сыйфатларның барысы да безнең җиңүчебезне бизи. Киләчәктә бәйгедә катнашырга теләгән кызларга да Раделя үз киңәшен бирде. В первую очередь нужно любить себя, потому что в глазах читается, любит ли себя. Беренче чиратта үзеңне яратырга кирәк, чөнки үзеңә булган мәхәббәтең күзләреңдә үк чагыла. Үзең турында кайгыртырга һәм тәвәккәл булырга кирәк, чөнки әгәр дә син теләгәнеңне эшләмәсәң, үкенүең бар. Рисковать, то я думаю, что можно пожалеть о том, что ты когда-то этого не сделал. Матур булу ул әле гүзәллеккә дә омтылыш дигән сүз. Матурлыкны һәр кеше үзенчә тыя, үзенчә кабул итә. Кем өчендер ул матур иҗат итү яки иҗат белән хозурлану. Әлмәт картиналар галереясында узган арт кунакханәдә ике як окабат очрашты. Гүзәл кичәнең иң ямьле мизгелләре Рәдифә Нигъманова материалында. Рәсем сәнгатенә кушылган музыка сәнгате. Әлмәт картиналар галереясында бара торган арт кунакханәнең 10-нче сезонына бүген старт бирелде. Оештыручылар аны февраль айы музыкасы дип атадылар. Вива скрипкачылар ансамбле 3-нче балалар музыка мәктәбенә кем. Бүген ул 14 туташтан тора. Укытучылары Эльза Шаһихмәтова сүзләренчә, кызлар тырыш, яңа бәйгеләр һәм өстәмә мәйданчыкларда үзләрен сынарга ярата. Шуңа күрә арт кунакханә проектына бик теләп кушылганнар. Я считаю, что мы уже готовы принять участие в выступлении такого масштаба. Вот. И нам нравится пробовать новых зрителей, новые площадки. И раз появилась такая возможность, мы считаем, что это замечательная возможность нам выступать с девочками. Кичәдә балалар музыка мәктәбендә белем алучылардан тыш Әлмәт музыка көллияты студентлары да катнаша. Бу сезон ачылышына башлыча 4-нче курс студентлары җыелган иде. Егет-кызлар быел уку йортын тәмамлаячак. Проектта чыгыш ясау аларның музыкаль осталыкларын чырларга тагын да ныграк ярдәм итәчәк диләр. Проектны оештыручы Наталья Попова сүзләренчә, март айында тамашачыларның музыкаль сәнгать кичәсенә егетләр киләчәк, апрель-май айларында да планнар инде әзер. Арт кунакханә проекты һәр айның 1-нче пәнҗешәмбесе Әлмәт картиналар галереясында уза. Рәдифә Нигъманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Без шугалагында Әлмәт яшьләр командасы Оренбургтан Сарматлар белән очраштым. Спутник счетны инде 4-нче минутта ача. Данила Курков һәм Малик Сабирҗанов башлаган һөҗүмне Семен Калинин тәмамлый. Озакламый Сарматлар счетны тигезли. Спутник капитаны тәнәфестән соң кунаклар капкасында 3-нче алка җибәрә. Равил Якупов безнең команданың өстенлеген тагын 3 алкага җиткерә. 3-нче периодта Сарматлар Захаров алкасы ярдәмендә кире интрига кайтара. Матвей Говорков 2 алка кертеп 6-га 2 исәбе белән нәтиҗәне билгели. Безнең команданың A сериясе 5 февраль көнне Төмән легионы очрашуы белән дәвам итәчәк. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.